Исәнмесез, әссәламу алейкум, хөрмәтле тыңлаучыларым. Фәгыйлә апагыз кайда йөри дип сорасагыз, әйтәм, мин Казан уртасында легендар композитор Сара апа Садыкованың кызы Әлфия ханым Айдарская янына килеп чыктым. Беләсез, моңа ничә яшь? 100 яшь. Әлфия апа ни хәлдә яшәп ята? Нинди шатлыклары, нинди проблемалары бар? Белешәсем килде һәм сезнең белән дә уртаклашасым килде. Әле Казан уртасында менә шушындай кагылмаган, бозылмаган дип әйтик урыннар да бар. Әлфия апаның фатирына ишек куеп яталар. Эшчеләр эшли, тәмамланып килә. Керәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шундый шартларда яшәп ята. Әлфия апа, 100 яшьлек Әлфия апа Айдарская. Привет, танысыңмы? Узнала. Яра, ничек хәлең? Устала. Эй, жаным, устала-дыр инде. Я еще ни разу не сидела сегодня. Знаете, вы кому дверь поставили? Узнал. Дочка Сары Садыковой, я раньше не знала, теперь знаю. Сара апа Садыкованың Ни, фотосурәтләре. Чтобы Наклар главная Альфия апа. Ике. Цепочка инде. Надо купить. Цепочку задвижку надо поставить. Сара Садыкова сүзләре. Ага. Алыңыз ерек сырларымны. Үләк итәм, моң итеп. Мені үстергән халкым, рәхмәт сиңа. Калдырмаган өчен кыл итеп. ne iş yapan işçileri bizim burada? Bundan şkaf bilen alıp gittiler. 4 gün Naciga anda Sara Sadık'ın şkolny muzeyi. Açıldı. Незделали уголоктан. Yaz günü bar dolanda şuraşuğa, Maya ayında bar değil mi Elfiye apa? Bütün işini özü başkara. Hatta mene şey yasap, şaşkında judurmayın dolayı mı? Şey yası başlasan üzüm yasımdı, onarısında üzümdü. Ул бит балерина булган. Балерина 25 yıl ömrünü bağışlagan balet büyüşüsü. Onun hazırda bit ol mene jingil gövdesi. Mene Elfiye ona apa? Kazan meri İsur Reisvişka barda şakırdı bitinanı big zorla bana buletler verip. Mında yübiley vaktinde Elfiye apa, yübiley vaktinde yartı it olgan idi mi 100 yaşlığında şeşekler bilen. Әлфия апаның менә маникюр. Менә Mene kara. Subhanallah, Mini maşallah. han Rüstem Nurgaliyevich üze kıtladı 100 yaşlığı bilen eyme. Elfiye apa indi ol cemaat ol gajab kişi. Allah Teala ona şuşunday birinciden hayırlı gamar bergen. Hem akıl zihin bergen. Ol bütün eylerini. Aydarska'nın singlisi Zübecet apa. Eyme күрәсеңме, bütün kişi bir kişinde iste. Unutmayın. Elfiye apa ol bizden ataklı balerina bulgan bitinde. Şundan soň әле Kamal teatrlarında işlegen, sirkta işlegen eyme Elfiye apa. Elfiye apanın aның olma-olmagaşından yırak gitmeydi. Krasnamak. Yemine 50 yıldı. Әлфия апа менә бу. Indi. Subhanallah, нинди Главный шигәр ханым. партияларда ул главный балерина булган. Дейме? Сентября 17 халык җыйдым. Sarapa bitinde ул сезне bütün эшкә өйрәткән, әйме? Иратта она ведь, конечно, я ничему не училась. Әйе. Я же даже хлеб резать не умела. Җан. Ну, бunda кайткач, чугыш вакытында аның белән бергә торып алдык. Әйе. Но она всему, что дома надо делать, учила. Bir vakit neydi? Verdi bana şunda 400 gram ей положено сахар месяц. Меня жіберді сахар 400 gram купить талонда. Келдім магазинға, анда сахар yok. Бек мотор шоколадный плиткалар, сиреневый ленточкалар bilen бантиклар завязаны шундай. Пришлось это взять. Шунан кайтып келгендек обратно Кремлевская, да угол магазин, менәсең анан соң төшәсең бу якка. Шунда магазинга кергән халык
толған шекер берелер. Миңа 16 яш. Мен бір нәрсе білдім дүнияда. Даже обманывать не умела людей. Ничего. И вот подошла к продавщице и там, а можно, я говорю, вместо этого шоколада купить? Я не знала, что здесь сахар дают. Сахар 400 грамм. А у это тоже шоколад, и что-то середюлецкler bir завязаны все. Ол былай етті да, нәрседер yazdı, идите в кассу. Кассаға келдім, кассада тоже что-то yazdı, идите в отдел деп, жұрна келдім. Она мне взяла мои шоколады, мне дала 400 грамм сахара. Я алып қайттым. Я же обманула ее, продавщицу. Я говорю, я не знала, что тут сахар дают. Ну, действительно, я не знала. Халық шекерала, талонларға. А мен шоколад алып қайтып келдім. Міне, шулай, что я хочу сказать, что жизнь сама учит. Шулай. И обмануть тоже. 16 яшта білмеген. И вдруг я так обманываю. Вот так вот. Или, например, біздің магазинда балық кетіргендер. Вместо талонға. На работе полицмейстерға айтам. Я говорю, Леонид Алексеевич, я говорю, в магазин рыбу привезли. А вечером мне подведете? Я говорю, нет, не подведем. Ну, бегите и до меня займите. Значит, келдім магазинға. Bir tel ақша yok. Talonlar var. Kızlar значит, meni по сцене знали. Ақшасыз берділер. Şu balıkını alıp gittim. 4 tramvay yeridir. Onda хәзерінде йөрми. Зато аларга памятник алда басып трамвайга. Мен де урамдар енді осында. Мен Қазанды білмедер ем, Сұлыш вақтында. Шунан қарасам, біздің артистларда балық саталар. Қарап бердім, біраз нападение сделал сцену, но меня тут распекели. Мен кереге бір алдым, анда кешір алдым тегелейбі. Шулай тұрып, магазинға кеттім обратно. Магазинда долг отдала свой, значит, и принесла домой. Сарапа мақтады енді. Әке мүскін мақтыдыр еді. Ей, қызым, сен болмасаң не işlерек деп. Оның бүтін китаплары шулай, фотографиялар біле матурлап, енді бүтін істейм Әлфия апа. Міне, масысы. Менің үйде бар бұл китап. Мәңгілік yolunda. Вот мамина слова тут. Субханалла, машалла. Қазір Әлфия апа құшеті келі, міне, 2019 ел. Да шыққан китабы. Әмінімді Гүлшат апаның yazған хаты. Гүлшат Зейнашеваның Әлфия апаға yazған. Шулай китабының 4-ші тышлығына қойған аны. Верскаларын өзі эшләтә Әлфия апа. Менің 90 елігіна. Аха, бұл китапта менде бар ие. Мұнда тоже бик сыйфатлы. Хәзер Әлфия апа ашып күрсәтеле. Шулай. Мұнда Ғазиз Айдарский турында да бар, мұнда бүтін әйбер бар. Әлфия апа ол әнистің генә түгел, әтисінің дә мирасын барлык бит әле. Менә шулай Ғазиз Айдарскийга багышланган махсус китап чыгарган иде ул әйме. Айдар авылыннан бит инде Яшелүзән районы. Анда да кайтып йөри. Әлфия апа анда да бит кайтасың әйме Айдар авылына да. Аны шуңа күрә Яшелүзәнләрдә үзебезнең Әлфия диләр. Әтисе бит инде актер, режиссер була. Мәскәү Де бірінші татар театр ұйыштырған кіші. Муса Жәлилнің якын дусты. Муса Жәлил белән алар спектакльләр куеп йөриләр. Әлфия апа бит инде Муса Жәлилнең Бишвалтада Ахмад Ишә бабай этот дом построил. Тут я провела 10 лет. Анар бит инде Питерга укырга киткән. Ягъни менә ул Ғазиз Айдарский әгәр дә
34 yaşında merhum bulmagan bulsa, ул миңа калса, тагын да бик зур эшләр башкарган булыр иде әйме. Драматургия өлкәсендә, татар театрын үстерү өлкәсендә ни кызганыч ул. Мемориальная доска в Москве. Үпкә ширеннән авырып үлә бит инде ул. Аны Муса Җәлилләр йөреп, аның бик зурлап җәсәдәсен оештыралар, озату мәрәсимен. Шулай итеп, Азиз Айдарский менә шулай безнең өйдә арабыздан китә, кызганычка каршы. Яшәүнең сере нәрсәдә? В чем секрет долголетия? Нет, я не знаю. Не знаете, просто шулай туры килде әйме? Ну, всем желаю сибирского здоровья, абхазского долголетия.